Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Дөнья буйлап сибелеп яшәгән милләттәшләребезне берләштерүче татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зәтуллина булырмын. Бүген безнең программада Ульяновскида Гакил Сагыровка багышланган иҗат кичәсе узды. Безнең тормышыбызның матур ягын гына күреп яши алган кеше менә безнең өчен бик зур үрнәк бит инде. 65 ел бергә Әхтәмовлар гаиләсе бәхетле тормыш серләре белән уртаклаша. Төрле хәлләр булды, инде авыруда булды, җиңелдә булды, инде шундый хәлләр. Милли ризыкларның рецептларын буыннан буынга күчереп саклыйлар. Тамбов өлкәсеннән Ләйсән Хаҗиева. Бу авыл күптән монда яшәгәнгә күрә гел татар азыкларын гел бешерәбез. Сибир йылдызы тажы һәм чигелгән түбәтәйгә кем лаек булган? Төмән шәһәреннән безнең репортаж. Бу проект консолидацияга гына җыймыймы безнең яшьләргә? Аларга ул гомумән тема бирә. Нинди телдә сөйләшергә? Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Танылган шагыйрь Гакил Сагыровның Ульяновскида чираттагы китабы дөнья күрде. Шатланам мин җырлар булып калуыма дигән китапка әдипнең моңарчы кадәр бер кайда да басылмаган бик күп шигырьләре кергән. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, халыкара филантроп премиясе лауреаты Гакил ага исән булса, аңа быел 80 яшь тулган булыр иде. Якташлары аның истәлегенә багышлап әдәби-музыкаль тантана уздырдылар. Язучының аянычлы язмышы һәм кичәнең кайбер мизгелләре Рамис Сафин видео язмасында. Узып баручы елны Ульяновск татар автономиясе Гакил Сагыров ел дип игълан иткән иде. Шул уңайдан ел дәвамында төбәкнең бик күп авыл районнарында, мәктәпләрдә һәм китапханәләрдә һәр төрле әдәби чаралар, очрашулар узды. Аның рәсемнәреннән күргәзмәләр ачылды. Бүгенге чара исә Гакил Сагыров елын ябу, аңа нәтиҗәләр ясау өчен Семберләр шәһәренең иң затлы залларының берсе, 1000 кеше сыйдырышлы губернаторский мәдәният сараена җыелды. Ул коляскага ябышкан килеш. Дөньяны шок катырлык, жер шарын шок катырлык эш эшләп киткән кеше. Күз алдына китерегез, авыз белән каләм кабып, шуның белән яз, шуның белән сүрәт яса, һәм шушы сүрәтләрең, шушы әсәрләрең белән меңләгән ашымда килмәгәе миллионлаган халыкны тәрбияләп каралар. Менә адәм баласында нинди көчләр ул. Мәдәният сараеның фойесында шагыйрьнең шәхси әйберләреннән, китапларыннан күргәзмә оештырылган. Килүчеләрне аеруча шагыйрьнең кулъязма китаплары нык җәлеп итте. Шунысын да әйтергә кирәк. Әлеге уникаль китаплар бүген тәүге тапкыр тамашачылар хузурына тәкъдим ителә. Бүгенге кичәдән соң алар өлкәнең татар мәдәният үзәгендәге музейга куелачаклар. Халык кызыксына, халык аны белә. Аны Ульян татарларынан түгел, аны Самара белә, Әстахан белә, гомумән Россия белә. Бу бик күңелле хәл инде. Күргәзмәгә куелган экспонатлар арасында байтак урынны Гакил аганың теш арасына карандаш кыстырып ясаган рәсемнәре дә куелган. Шагыйрьнең бер туган энесе Наил абый әйтүенчә, Гакил абый ясаган рәсемнәрнең саны кайчандыр 100дән артык булган. Кызганычка каршы еллар дәвамында аларның саны 2 дистәгә генә калган. Бүген тамашачылар хузурына да авторның сакланып калган 20дән артык эше куелган. Рәсем ясау беренче авызына тешләр арасына ручка, каләм и Егән туш белән ясайды һәр бер точкасында рәсемнәрнең һәр бер точкасы шул баш движениесе белән ясалган. Тамаша залы шыгрым тулы. Аның шигырьләрен укып, аның даже кичкенә генә хикәяләрендә укып исең китә инде. Ульяновскида Гакил Сагыровның 80 еллыгына багышлап Татарстан хөкүмәте ярдәмендә аның яңа китабы да чыкты. Шатланам мин җырлар булып калуыма дип аталган бу китапны кичәгә килгән һәр кешегә дә алу мөмкинлеге бар иде. Именно анардан миңа калса күп исән кешедә үрнәк алырга тиеш. Ул минем күз алдымнан киткәне юк, аның тавышы да, үзенчәлекле тавышы да һаман күңелемдә. Аның менә эй кышлар, ак кышлар, мин булыйм берегез, алыгыз мине дә еракка. Язмышлар язганны күрербез бергәләп, яз иткәч кайтырбыз бу якка дигән сүзләре менә әйтерсең дә ул менә әле генә кайдар очып китте генә, бүген кайтыр кебек. Әдәби кичәдә мәктәп укучылары шагыйрьнең әсәрләрен укыдылар. Әлеге балалар сәнгатьле уку бәйгесендә җиңеп чыгучылар. Аларга оештыручылардан дипломнар һәм бүләкләр дә тапшырылды. 2 кояш бар дөньяда. Күктә берсе, йөрәкләрдә икенчесе, иң көчлесе. Тормыш йөзен яктыртучы, иң яктысы. Кыш көнендә яз китерә, bir şapkası.
Үзе исән чакта язучының иҗаты турында төшерелгән фильмда залдагыларны битараф калдырмаганнар. Ялап ятсаң, билгеле тагын да начар. Бuna kelip, karab, batırlıkını tayıp, bütünsüne açık izin bile, açık günün bile kara versen, motorlukta görüne. Tantana barışında zok yıllar davamında Gakil Sagirov ismini мәңгеләштерүдә һәм аның иҗатын киң катлам укучыларга җиткерү буенча зур эш алып баручыларга Бөтен дөнья татар конгрессы һәм җирле автономиянең рәхмәт хатлары белән бүләкләр тапшырылды. Татар әдәбияты һәм сәнгать өлкәсендәге өлкә премиясе быел Яңамал районыннан Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәрләре Рәйсә һәм Зхакил Шакуровларга бирелде. Өмет газетасының Сахаб Урайский исемендәге бүләгенә Мәләкәш районы Аккалпак оешмасы рәисе, нәфис сүз остасы Гөлнәфис Сахабетдинова лайык булды. Бәйрәмнең икенче өлешен исә Татарстанның дәүләт фольклор ансамбле халкыбызның мәңге үлмәс борынгы җыр биюләре белән бизәде. Tamaşa zalını şuşa şığırım tulu buluva. Bu birinciden meni ihtiram itib aldım. Mene şagirimiz, bizim büyük kişimiz diye aytam çünkü indi şuşunday halatda da bulup şuşunday yugarılıkka o özünün sözün özünün milletini ko'tara algan kişi oldu. Şunun ma'nosida büyük kişi bular. Gakil Sagirovni iskalı kisesine biz bunu keldik. Bu bizim milletimizni tağın bir kat toplap anı birləşdirə turgan şaralarının birisi buldu. Şuşunday şaraları bizim barlıq tüvəklerde ussunni. Ulyanskidan Ramistafin Tatarlar. Devam etəbiz. Sverda өлкәсе Түбән Серга районы Yolğıyan авылыннан Рәкыйбә Гаяз кызы һәм Хәлфәтулла Әхтәм улы Әхтәмовлар 65 ел бергә гомер итәләр. Гаиләбезнең иң зур байлыгы улыбыз, 3 кызыбыз, 7 онык һәм 8 онык чыгыбыз диләр алар. Бәхетле тормыш серләрен безнең Уралдагы коллегаларыбыз белән дә уртаклашканнар. Әтәй, не юкка киендең? Кая түбәтәең? İşte. Давай. Түбәтәй сезгә. Әти-әниләре һәм әби-бабалары янына балалары, оныклары Свердлов өлкәсенең төрле нокталарыннан җыелган барлыгы 30-га якын кеше. Хәлфәтулла Әхтәм улы Әхтәмов октябрь айында 89 яшьлеген билгеләп үткән. Аның хатыны Рәкыйбә Гаяз кызына тиздән 87 яшь тулачак. Улларына да инде 64, иң олы оныклары 45-тә, иң өлкән онык баласына 23 яшь. Төрле хәлләр булды, инде авыруда булды, җиңелдә булды, инде шундый хәлләр. Рәкыйбә һәм Хәлфәтулла Әхтәмовлар Ялгыян авылында туып үсәләр. Тормыш ачысын күп татырга туры килә аларга. Ачлык, кечкенә вакыттан ук авыр хезмәт, сугыш еллары. Ләкин бирешмиләр, моны күп сандагы бүләкләр дәлилли. Мәхәббәт һәм бәхеткә дә урын була аларның тормышында. Хәлфәтулла абый хәрби хезмәтеннән кайтуга өйләнешәләр. Бер артлы балалары туа. Уллары, кызлары һәм өченчегә игезәк кызлары. Ял көне йоклап торгач, ашангач, коймаклар белән чәй эчкәч, әти безне әкрен генә әйтеп, әйдән балалар, трудка чыгабыз инде. Трудка чыгабыз, а труд безнеке утын өйү, карарчу, шундый труд булая. С удовольствием биш куя ярда. Кызлар сезгә 5 куям титергән, без сөйгәннәбез арта. Без уйнар ашып китәбез, 3 кыз шунда. Арта әти чыга да кухняга. Ой, кызлар, аш савытны да юып куйганнар, дип кенә әйтсен. Без уже все шап-шап юабыз да куябыз. Кызлар күп булгач рәхәт. Аш савытны да юганнар дип бер катта кычкырып әйтмәләр, шуны эшлә, моны эшлә. Biz белеп заставлять итмәделәр, бер эшкә дә заставлять. Һаман әни мәстәш бар, йөгереп эшләп кайтып китәләр. Кер юганым юк. Алар юа. Изән алар юа. 5 балалар эшли. Рафик, утынына хәтле кертеп куя. 5 балалар эшли. 4 төрле итеп эшләпиләр, 4. Аллага шөкер, бәхетлебез. Үзебез белеп бергә картаялар балаларда. Авыл кешеләр, күршеләр, иң бәхетлесез кешеләр диләр. Әтигез, әниегез бар, һаманда бу яшькә җиткәнче, әти-әни белән бергә торасыз диләр. Күп кешенең әти-әниләре дә юк әле, бездән яшьрәк кешеләр булса да.
Лайыклы ялга чыгуга Рәкыйбә Гаяз кызы һәм Хәлфәтулла Әхтәм улы мәчеткә йөри башлыйлар, бергәләп намазга басалар. Хәлфәтулла абый инде 20 елдан артык җирле мәчетнең имамы. Соңгы юлга озату, никах уку, исем бирү кебек йолаларыбызны да җиренә җиткереп башкара. Рәкыйбә абыстай аның һәр эшендә иң зур ярдәмчесе. Хәлфәт хәзрәт безнеке инде менә 20 елга якынлаша эшли мәчеттә. Бик без дин буенча аңа тартылдык, үзебез дә йөри башладык шул мәчеткә. Хәзерге вакытта инде кешеләр менә диндә дөресен әйткәндә без күбәя. Менә шушы ягымлы эшләрен карап, аныкын 65 ел бергә халык телендә аны Тимер туй дип атап йөриләр. Гаилә җепләре аеруча нык, әхисләрнең құрыш кебек булган чоры бу. Рәкыйбә һәм Хәлфәтулла Әхтәмовларның бер-берсенә булган мәхәббәт һәм хөрмәт хисләре еллар үткән саен артагына. Алар бүген оныклары, балаларына зур терәк һәм горурлык, яшь буынга үрнәк. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Милли ризыкларның рецептларын буыннан буынга күчереп саклыйлар. Тамбов өлкәсеннән Ләйсән Хаҗиева. Бу авыл күптән монда яшәгәнгә күрә гел татар азыкларын бешерәбез. Сибир йылдызы Таҗы һәм Чигелгән түбәтәйгә кем лаек булган? Төмән шәһәреннән безнең репортаж. Бу проект консолидацияга гына җыймыймы безнең яшьләргә. Аларга ул гомумән тема бирә. Нинди телдә сөйләшергә. Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең милли гореф-гадәтләрне кадерләп саклаулары һәр чак сакландыра. Бүгенге тапшыруыбызда Тамбов өлкәсенең данлыклы татар авылы Яңгураз халкы һәм аларның милли ашлары белән таныштырырбыз. Пәрәмәч, чәкчәк, бәлеш рецептларын биредә буыннан буынга күчереп саклыйлар. Кайберләренең үзенчәлекле атамалары да бар. Тәмле видео язманы хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева әзерләде. Шикерме? Шикер. Яңгуразда шулай исәнләшәләр. Бер-берсенә игътибарлы халык яши биредә. Эшле, тырыш халык. Нинди генә хезмәткә тотынсалар да, авылы белән җыйналып эшлиләр. 60 кешегә Коръән ашы уздырума, 300 кешелек туйларма, казымәләре, барысында уртак көч белән җиңәләр. Бу авыл күптән монда яшәгәнгә күрә гел татар азыкларын бешерәбез. Саума, пәрәмәч, итечле бәлеш, губадия, очпочмак дигән шуларны да пешерәбез, коймак пешерәбез. Безнеңчә инде саума пешердем, пәрәмәч и карабыдайдан бутта пешердем. Сез токмачны салма дип әйтәсез? Салма без әйтәбез токмачка. Разия ханым Казакстанда туып үскән. Медицина училищесын тамамлый, кияүгә чыгып, Яңгуразга китә. Гомер буе колхозда сыер сауа, шул ук вакытта пешекчедә булып эшли. Чәйләре безгә мәтә салабыз, мәтрушка була, и кырда үсә чамбыр. Ошо чамбыр йыйыла. Итеп, шуларны чәйгә салып эчәбез. В первую очередь бездә кушкырда үстереп, нитеп, яз буе чебешләр белән, тавыклар белән, кушкыр белән нитәбез, бакчалар үстерәбез. Эш юк, әлегесе вакытта хатын кешегә сибелмәсә иде ул. Ну, сибелә, яшьләр китә, юктыр эш. Элекеге кебек эш юк шул авылда яшьләргә. Зарланып түгел, борчылып сөйли яңгуразлылар. Шәхси фермерлар бар анысы. Күпчелек халык Тамбов, Мәскәүгә дә барып эшли. Йорт сайын кыш-кырт үстерәләр, үзләренә казылык әзерлиләр. Жеңіл іш түгіл ауыр, но все равно интересно. Йылышабыз, сөйләшәбез. Көптән эшләйбез казылык. Әллә безнең аналарыбыз, әтиләребез эшлиләр.
И вот біз из поколения в поколение өйрәндек те, и вот эшлибез. Чисто экологический азык буланнарга, чын ит. Әлбәттә, яңгырас казылыгының рецептында сорамый булдыра алмадык. 13 килограмм итке салабыз 2 чашка туз, 2 чашка песок. 12 чеснок, долька, да, и пол-ложки, чайной ложки перца черного молотого. Шуны перемешивает. Бір сутка турадыр инде. Эмалированный посудада. Икенче көнгә вот инде кичкырын набиваем. Әле балда саласыз булгаймы? Балда салабыз. Вместо сахара, качан сахар, качан песок, качан бал. Разные пропорции эшлебез. Ул бер сутка ята ушай, эртеге кичен элебез чердакка. Анда и куяж, и гил 40 дней. 40 көн турадыр да, соңында төшерәбез. Эш беткәч уйнарга ярый ди халык әйтеме. Инде дөрестән дә шундый зур хезмәтне тәмамлагач бергәләп чәй табынына җыелу татарның матур гадәте. Без Кукмара сәүдә маркасы белән берлектә үзебезнең бүләкне шушы йортның хуҗасы Алия ханымга тапшырабыз. Алия апа, бу бүләк сезгә. Рәхәтләнеп кулланыгыз, һәрвакыт шулай ашлы, сулы булыгыз. Исән сау итегез, бәласез казасыз. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Яңгурас үзенең кабатланмас йөзе булган авыл. Биредә яшәүче тырыш, эш сөючән милләттәшләребезне бик якын иттек. Яшәсен татар авыллары. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Яңгурас авылы, Тамбов өлкәсе. Төмән шәһәрендә Себер йылдызы һәм татар егете 2018 бәйгесе узды. Оның әзерлеге хакында җиткергән идек инде. Әлеге чара 11нче тапкыр үткәрелә. Себер йылдызы һәм татар егете исеменә лаек булыр өчен 7 кыз һәм 7 егет үзара көч сынашты. Шунысы сөендерә. Татарстаннан читтәге яшәсәләр дә, ана телен халкыбызның гореф-гадәтләрен онытмыйча, саклап калу һәм үстерү өчен бар көч куялар. Себер йылдызы тажына һәм чигелгән түбәтәйгә кем лаек булган? Киләсе видео язмада белербез. Себер йылдызы һәм егет бәйгесе 11 ел эчендә төмән татарлары тормышында иң зур вакыйгага әйләнде. Зауыклы киенгән кунаклар, катнашучылар өчен борчылучы җанатарлар барысы да гаиләләре белән бергә килгән. Мы поддерживаем Яхину Алсу. Это наша дочка. Бу матур бәйгегә ул шәһәрнән 2 яшьләрне, безнең шәһәрдән килгән яшьләрне поддерживать итү өчен килдем. Сәхнәгә чыгар алдыннан соңгы әзерлек. Башка конкурслардан аермалы буларак бу бәйгедә катнашучылар ярышмый, ярдәм итә, дуслашадыр. Аның милли йөзе бар. Себер йылдызы һәм егет исеменә 7 кыз һәм 7 егет дәгъва кылган. Катнашучылар татар теленнән тыш халкыбызның тарихы, гореф-гадәтләре, мәдәнияте, ислам дәресләрен алган. Быелгы яшьләргә үзләренең нинди булган идеяләрен, проектка формалаштырып ярдәм итәргә без спикерларны чакырдык. Алар инде яшьләрне өйрәттеләр. Чтобы они общались, молодежь между собой знакомились, создавали семьи, чтобы все у них было хорошо. Җырларга, бигергә, төрле әдәбият укырга яратам. Син нәрсә белән кызыксынасың? Мин Омскдагы техник университетында 3нче курста укыйм. Шунда хәрби кафедрасына йөрим. Үзе бер-берсе турында татар телендә сөйләү конкурсының төп шарты. Иң куандырганы жюри әгъзалары татар телен ишетте. Себердә татар яшьләренең лаеклы вәкилләре белән танышырга Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев та килгән иде. Халкыбыз бик матур, рухлы, динле, аңлаулы, әтияниле. Һәм без менә шушы бәйге аша аны үзебездә күрәбез һәм халкыбызга да күрсәтәбез. Себер йылдызы һәм егет тамашасы финалистларның иҗади чыгышларыннан төзелгән. Бу проектның үзенчәлеге татар мәдәни мирасы. Мирас милли костюмнар коллекциясе конкурс өчен махсус тегелгән киемнәрен күрсәтте. Искиткеч тамаша. Тик халык киеменә карап каршы ала, акыл белән озата шул. Тест нәтиҗәсендә катнашучыларның интеллектуаль сәләтләре ачылды.
Минем өчен ул как бы чын татар егете, татар, что татарча гәпәшәсең, татарча җырлайсың. Залда катнашучыларның туганнары, дуслары, ә күбесе узган ел финалистлары дисәк дөрес булыр. 11 ел эчендә конкурс 700дән артык татар кызын һәм егетен берләштергән. Әлеге проект ярдәмендә Төмән өлкәсенең татар яшьләре таныша, аралаша һәм татар гаиләләре дә барлыкка килә. Чын күңелдән сәеп инде йөрәгемә салдым, что мин татар кызы булып чыктым. Себер йолдызында урын алдым. Шуның өчен бик шатмын, рәхмәтлемен әниятемә, алар булышу өчен һәм организатор оештыручыларга бик зур рәхмәт. Васил Шәһразиев финалистларны тәрбияләгән ата-аналарына рәхмәтләрен җиткерде. Татар телен яхшы белгәннәре өчен Төмән өлкәсеннән Алсу Яхинага һәм Омскидан Ринас Галиевка махсус бүләкләр тапшырды. Себер йолдызы һәм татар егете конкурсына мин яңалыклар белгәле килгән идем. Аның өчен мин бик шат. Ә Омскидан Алсу Кабуровага һәм Төмәннән Альфред Бузаевка Себер йолдызы һәм егете 2018 исемен бирделәр. Себер йолдызы һәм егете 200 мең сум акча һәм тамашачыларның шиксез котлауларына лаек булды. Минемчә татар кызы, Себер йолдызы ул мәрхәмәтле тиш. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, халкыбыз ничек яшәгән? Сүз Исур Нафыйковка. Исәнмесез, татарлар тапшырым даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Федераль университетының китапханәсендә борынгы куязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Йолдыз газетасы. 1918 ел 16 май саны. Мөселман митингысы дип исемләнгән мәкалә. Узган шәһәр шәмбе көн Мәскәүнең Трубный площадендә мөселманнар митингысы булган. Митингыны Мәркәз мөселман комиссариаты ясаган. Берничә мең халык җыелган. Митинг рәислегенә сабик Казан хәрби ахунды Гатаулла әфәнде Бахауддин сайланган. Митингта мөселманнар белән большевиклар арасындагы мөнәсәбәт һәм Уфадагы милли идарәне тарату күк әһәмиятле мәсьәләләр музакирә ителәчәк булганлыктан, Мәркәз мөселман комиссариаты митингта үз тарафыннан сөйләр өчен 16 хатип сайлап куйган булган. Митинг башлануы белән гомумән большевиклар өстенә, хусусан Мәркәз мөселман комиссариаты агзаларына ачыктан-ачык хилаф итте. Рәис Гатаулла әфәнде Бахауддин үзенең мөселман комиссариаты агзаларына хитап итеп нутыгын "Сез самозванецлар" дип башлады. Ва сүзенең дәвам итеп, "Без Мәскәү, Казан һәм Уфа мөселманнары сезнең Русия мөселманнарының теләк ва ышанычлы урыны дип һич вакыт танымаячакбыз. Мәскәүдә мөселман эшләрен карый торган комиссариат төзер өчен безнең сезгә вакалат биргәнебез юк һәм сезгә шуны игълан итәбез ки, бу үзе яратылган комиссариатның бюрократия баш итәргә уйланабыз һәм юк, уйламыйбыз һәм дә уйламыйчакбыз. Сез үзеңез коммунист. Сез коммунистлык халыктагы милли аерымлыклар ва милли хәрәкәтләрне инкар итә. Шулай булгач, сезнең мөселман эшләре комиссариаты төзүеңез сукырлык ва үз мәсләгегездә хилафлык түгелме? Без мөселманнар моны аңлыйбыз. Бу безнең өчен корылган бер тузак һәм сезгә шуны игълан итәбез. Без үзебезгә кирәк ва теләкләребезнең тәрҗеманы булган мөселман комиссариаты төзибез. Безгә сулых ва икмәк һәм милләтләр мөхтәриятен вәгъдә иткән вакытында без сезгә ярдәм иттек. Сез безгә нә икмәк ва нә дә сулых бирдегез. Казандагы гаскәри шураны һәм Уфадагы милли идарәне будыгыз. Буларны күргәч инде безнең юлларыбыз аерылды. Без кысу ва җәберләүләргә хилаф. Җавапка мөселман комиссариатының 8 хатибы чыга. Алар Бахауддиновка бәхәс итәләр. Мәскәү мөселманнары Уфадагы милли идарәне таратуны һәм Мәскәүдә мөселман эшләре комиссариаты төзүне тәбрик итәләр дигән резолюцияне тавышка куярга батырчылыклары җитми. Митингта "Вон, долой" дигән тавышлар күтәрелә. Һавада буш бутылкалар ялтырый. Буларны электән үк митингта китереп куйганлыгы аңлана. Рәис Бахауддинов көч хәл белән мөселманнарның хаяҗанын басып, совет власти вәкилләрен кыйналудан коткарып кала. Хаяҗаннары басылганнан соң мөселманнар бер резолюция чыгаралар.
Бу резолюциядә мөселманнарның Мәскәү тәшкил ителгән комиссариатны үз мөәссәсәләре итеп танымаганлыклары, Русия мөселманнары хакында Совет властының көч вә куәткә таянып эш күрү политикасына протест бәян ителә, дип яза Йолдыз газетасы, дуслар. Менә шундый кызыклы хәбәрләр. Үз тарихыгызны белегез, яратыгыз, һәм инде алдагы буыннарга да җиткерегез. Ә инде бу чыганаклар белән якыннан танышырга телисез икән, Казан университетының борынгы куязмалар һәм сирәк китаплар бүлегенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карарга онытмагыз. Сау булыгыз.